Шәфи авылына тарихи мәгълүматлар буенча 1859 елдан нигез салына. Сөйләренә караганда, Тегермән авылыннан Сәфи исемле ир-ат урманда одаша. Юл эзләп, шишмәләр күп булган шушы ачык җиргә килеп чыга һәм яшәп калырга ниятли. Гаиләсен, ир туганнарын алып килә. Авыл атамасы да башта Сәфи булып, тора-бара Шәфигә үрелә. Халыкның шактые Тегермән авылында кебек үк Арсланов фамилиясен йөртә. Ассаламу алейкум. Мәчеткә таба киттегезме? Мәчетнең әле диварлары гына бар, быел керешкәннәр. Догалы беренче гыйбадәтхана торган урында күтәрә башлаганнар. Ә Манаралы Җәмигъ мәчете Шәфидә 1901 елда ачыла. Аның урынында хәзер фельдшерлык пункты. Авылның указлы мулласы Хатип Бикмансуров репрессиягә эләгә. 30 елда мәчетне мәктәп итәләр. 60 елда тәмам тузы сәбәпле сүтәләр. Киров өлкәсе Нократ авылыннан килгән мәзин Нигъмәтҗан Сәлиев нәселе вәкилләре әле авылда бар. Дин тотам, китапларым бар, Ясинда, Коръанда, кимен үземә идәгенә. Шуңа да мәчетебез тизрәк ачылсын иде диләр Шәфилеләр. Починки авылы имамы Рөстәм Бузанаков һөнәре буенча төзүче. Юкамин районының 4 авылында мәчетләр күтәрүдә катнашкан. Мәчетебезне төзегән вакытны барып караганда Болезный районга, андан сакланып калган мәчетебездә шул конструкциялар агач ничек бәйләнгән, ничек алар манарасын төзгәннәр. Һәм аны үзебезгә мәчет төзегән вакытны шул белемнәр белән без кулландык. Кыенлыклар да юк түгел. Диварларны ижаудан килгән төзүчеләр күтәргән. Авыл халкы да катнаша, әмма күбесе инде өлкән яшьтә. Түбә ябучыларны таба алмыйлар. Материал да бар, акча да бар. Санаксы итми. Кыса кирәк. Арада республика мөфтие вәкиле дә мәчет төзелешендә туган кыенлыкларны күңеленә салып бара. Үзәктә дә киңәшләшерләр. Төзүчеләргә торыр урын ярдәмчеләр булыр ди Насир Арсланов. Үзе шушында туып үскән, авылын кабат мәчетле итәсе килә. Шәфи халкының яртысы татарлар, дини бәйрәмнәр күп тауза, зур булмаса да урын җитә. Мәхмүдә Арсланова монда дин сабакларында алып барган. Яш малайлар, якшанбы көнне генә клубка килгәннәр, бала өйрәнәләр. Дулаларны өйрәнде. Альфия апа Халидова безне укытта юзан килеп, аннан әкрен башладык. Аятларны өйрәнергә, Коръәннәрне укымага әкренләтә өйрәтә инде, тырышабыз инде, намазларга бастырды. Без килгән атнада клубта Корбан мәҗлесенә җыелдылар. Һәр кайсы сый-нигъмәт белән килгән. Вагыз да тыңладылар, алга таба төзелеш эшләрен ничек алып бару турында да киңәшләштеләр. Ихластан башлап, булышып йөрүчеләргә рәхмәт хатлары тапшырыла. Бабаларыбыз белемле булганнар, безгә дә ныклап торып, дингә кайтырга вакыт диләр Шәфидә. Мәчетсез калганнарына 90 ел, бу бер гасырга якын дәвр, әмма дин югалмаган. Җыелулары, зиратларын бер дигән тәртиптә тотулары шуңа дәлил. Яңгырда туктап торып, бу көнне төзелеп ятучы бинада өйлә намазы укырга мөмкинлек бирде. Манарасыннан азан яңгырап, сафлар тагында тулырак булырга язсын. Удмуртияннан Фәнзилә Салихова, Татарлар.